الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الآنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بتقوى الله ونفسي أولا بالتقوى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون Barcha alemlerini yoktan bar kılıp, barcha alemlerinin yaratuşusu, terbiyecisi, Rabbimiz Subhanahu ve Teala'ya barcha kıymetlerimiz var işseydi. Şulay günlerimizin en işkecilerinden şıtıp çıkan barcha savar şahitlerimiz, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi var işseydi. Hürmetli Müslümanlar, şimdi bizim bugün vaazimiz zekat turunda bara idi. Biz şimdi Cuma namazına kadar başladık. Hazır devam ederiz. Kıskaçağına aytib ketesimiz kele, biz нәрсе ettik. Onda bolsa zekat malından alınmay bir yıl eylenesi ötmüşe dedik. Аңа kadar ayttık, zekat түләргә тиеш мөселманнар, kimlerге zekat түләү farzga eylene, ул да bolsa бай мөселманнар dedik. Kimlerinin 85 gram altın күләмендә байлыгы бар, bu asıl ihtiyaçlar heminde indi бурычлардан тыш. Әгәр дә шушы 85 gram altın күләмендә бүгенге көндә акчага күчерсәк, 290 мең сум тирәсе булайын димме? Менә шушы малы булса, кешенең инде асыл ихтияҗлардан һәм бурычлардан тыш, инде шушы мөселман кешесе инде безнең закат түләргә тиеш була, анарга закат түләү йөкләнелә. Һәм инде без әйтеп киттек, Аллаһ Тәала изге Коръәни Кәримдә 8 категория кеше китерә дидек. Кемнәргә беренче чиратта закат түләргә тиешбез без. Шулай бит. Һәм инде әйтеп киттек, кемнәрне беренчесе фәкыйрьләр дидек. Фәкыйрьләр кемнәр алар? Шушы нисап күләме булмаган кешеләр дидек. Икенчесе мискиннәр дип санадык. Мискиннәр кемнәр алар? Мискиннәр алар шушы асыл ихтияҗларында да мәшәкатьләре туган кеше. Мәсәлән, ашарына, эшәренә дә юк булмаска мөмкин кешенең, яшәр урында булмаска мөмкин кешенең, шушындый кешеләр инде алар мискиннәр категориясенә керә дидек. Өченче категорияны санап киттек, ул да булса махсус закат җыю йөкләнелгән кешеләр дидек. Инде менә Пәйгамбәрбез заманында махсус кешеләр булган, саллаллаху алейһи ва саллям заманында. Инде бүгенге көндә ул да булса закат хәйрия фонды дип әйттек, безнең диния нәзарәте безнең. Шулай ук инде без анан әйттек, бурычлы булган мөселманнарга түләнергә мөмкин закат дидек. Бурычлы мөселманнар, агар да кешене үзе бурычын түләп бетерә алмый икән, без аңа закатты безне биреп, инде аңа ярдәм итә алабыз. Аннан соң санап киттек, инде Аллаһ юлында булган мөселманнарны, Аллаһ юлында булган кешеләрне, инде мәсәлән, мәчет мәдрәсәләрендә Аллаһ ризалыгы өчен эшли торган кешеләр, гыйлем тарату юлында эшли торган кешеләр, инде Аллаһ юлында булучы кешеләр дидек, аларга закат бирелергә хаклыбыз дип әйттек. Шулай ук без инде санап киләсе берничә категория калган кешеләрдән, бу да булса берсе әле йөрәге диндә ныгымаган, ләкин Аллаһка ышанган булган мөселман, әле йөрәге диндә ныгымаган кеше, без инде аңа шулай ук закат түли алабыз. Арабчасы муаллафатул кулуб була инде бу. Шулай бит. Пәйгамбәрбез заманында инде хәтта мөселман булмаган кешеләргә дә, мәсәлән, насараларга да шулай кайвакыт закат бирелгән. Ул диндә ныгып китсен өчен, дингә карашы үзгәрсен өчен, мөселманнарга карашы үзгәрсен өчен, исламга күзе ачылсын өчен. Бүгенге көндә инде без әлбәттә шушы закатны хәтта безнең мөселманнар арасында әле менә намазга басам мына дип торучы кешеләр бар, аларга без инде закатыбызны түләп, аларны да диндә biraz терәк булып дингә этәрү юлыннан инде закатты безне бирә алабыз. Шулай ук инде безнең китерелә киләсе категория, ул да булса куллыктан котылырга теләгән мөселманнар. Пәйгамбәр заманында бу актуаль булса, бүгенге вакытта актуаль түгел, ләкин без аны инде китергәч, санап китергә тиешбез, шулай бит.
Менә шушындый сорау туа. Әгәр дә шушы категория кешеләр, алар безнең туганнарыбыз арасында булса, без ул очракта нишләргә тиешбез дигән сорау туа. Шулай бит? Әлбәттә, без инде закатны түләргә тиеш туганнарыбыздан башлап. Ләкин кемнәргә закатны бирә алмыйбыз без? Без закатны бирә алмыйбыз әтиянебезгә беренче чиратта. Закат әтиянебезгә түләнелми. Ни өчен? Чөнки закатны без bir yılına bir bирәбез. Шулай бит, елга bir бирдең дә өстеңнән вазифаңны төшергән дигән сүз булырга тиеш түгел. Әтиянегә карата без һәр даим аларга карата терәк булып, аларга күркәм йөз күрсәтеп, аларны тәрбияләп, аларга инде ярдәм итеп яшәргә тиешбез. Шуңа күрә әтиянегә бирелми. Шулай ук дәвәти дәвәнигә балаларыбызга без закат бирә алмыйбыз. Шулай ук закат түләнелми кемгә? Ир кеше үзенең хатынына закат бирә алмый. Хатын-кыз кеше үзенең иренә закатын бирә алмый. Закат шулай ук түләнелми безнең 7 яшьтән кеше булган балаларга, психик авыру булган кешеләргә, бай мөселманнар, бай кешеләргә гомумән, мөселманнарга, бай мөселманнарга шулай закат бирә алмыйбыз. Әгәр дә кешенең хәле бар икән, андыйларга закат түләнелми. Чөнки закат түләнелә мохтаҗларга гына. Шулай бит. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәселеннән булган инде кешеләргә шулай ук закат бирелми. Менә шушындый категория кешеләргә закат бирелми, әмма безнең башка туганнар кемнәрдән закат бирүне башларга кирәк. Без бер туган инебезгә, абыебызга закат бирә алабыз, шулай бит. Әтиебезнең инесенә, сеңлесенә, апасына, шулай бит, абысына, шулай ук русча әйткәндә дяди, тетялар була инде бу безнең. Без аларга закатны бирә алабыз. Менә туган бу инде беренчедән туганлык җирләрен ныгыту була. Шулай ук закат вазифасын өстебездән төшерү була. Бу инде бик күркәм гамәл була. Әгәр дә безнең туганнарыбыз арасында закат алырга хокуклы кешеләр булса, шулай без аңа бирәбез дә ике нәрсәне шундук үтибез. Аннан соң инде киләсе кемнәрдән башларга кирәк? Ул да булса күршебез. Чөнки без беләбез, безнең хадис бар име? Закат түләгәндә инде түләүгә калмаса да, ләкин әйтергә кирәк, Пәйгамбәрбез әйткән саллаллаһу алейһи ва саллям, Җәбраил алейһиссәлам миңа шуның кадәр күп тапкыр күрше хакын искә төшерде, хәтта мин шушы күршегә менә үлгәч нәселемнән дә берәр нәрсә калдырырга тиеш булырмын дип уйладым диде Пәйгамбәрбез. Ягъни шуның кадәр күп исенә төшергән, шуңа күрә безнең киләсе категория кемгә закат бирү күркәм була, ул да булса күршебез. Әгәр дә безнең күршебез мөселман икән, мохтаҗ икән, без аңа инде закат биреп, инде өстебездән төшерә алабыз. Аннан соң инде безнең мәхәлләдәшебез, менә безнең белән бер мәхәлләгә йөрүче кеше инде, бер мәчеткә йөрүче кешеләр арасында ул инде безнең белән бергә булгач, без инде алардан башларга тиешләйбез шулай ук. Аннан соң инде шәһәрдәшебез, авылдашыбыз, райондашыбыз һәм шулай итеп зурая бара инде. Менә хәтерем дин кардәшләр, шушындый авырлыклар туырга мөмкин, ниме? Кешенең мәсәлән йорты бар, аннан тыш икенче йорты да булырга мөмкин. Ягъни, мәсәлән, кешенең бер фатиры бар, аннан тыш икенче фатиры да булырга мөмкин, яисә авылда йорты булырга мөмкин, яисә дачасы, шулай бит, һәм башка нәрсә. Андый вакытта ничек закат түләргә? Закат түләнеләме? Менә мәсәлән, икенче йорттан, шулай бит, шушындый сораулар туырга мөмкин. Әлбәттә, безнең инде әгәр дә үзебезнең йортыбыз булса, без анда яшибез, ул безнең асыл ихтияҗга керә, шулай бит. Без әйттек, закат түләнелә асыл ихтияҗдан тыш булган малдан дип. Әгәр дә biz ул бер йортта яшәсәк, ул безнең асыл ихтияҗга керә. Ләкин әгәр дә икенче йорт, без яшәми торган йорт, ул да булса, ул инде әгәр дә буш тора икән, анда беркем дә яшәми, ул инде безнең асыл ихтияҗдан тыш булган, без аңа кулланылмый торган әлеге вакытта мал булып санала. Без инде ул икенче фатирнымы, йортнымы, әгәр дә үзебез кулланмасак, буш торгач, ул безнең байлык булып санала. Әмма без бит инде аны сүтеп кирпечләп закатын түләй алмыйбыз, шулай бит. Шул сәбәпле бу очракта инде кеше закатын да түләй алмый, чөнки акчасы юк, шулай бит. Һәм шулай ук закат та кабул итә алмый, чөнки бай санала. Әгәр дә инде аның шушы икенче йорты, ягъни фатиры, яисә йорты бармы, әгәр дә ул инде нисап күләбеннән кыйбатрак тора икән, без әйтмибез, мәсәлән, бер авылда кешенең кылкагына бер йорты бар икән, 50 мең сумга гына сата торган, име? Ул нисап күләменнән түбән. Без аның турында әйтмибез, без әйтәбез, менә бүгенге көндәге бәяләр белән, бүгенге көндә йортлар, фатирлар барысы да бик кыйбат тора, миллионнан артык, шулай бит. Менә шушындыйлар турында әйтәбез. Әгәр дә инде кешенең икенче йорты улан белән куллана икән, берәр кешене яшәтә икән, анда яисә арендага биреп тора, яисә берәр туганын яшәтә икән, ул очракта инде уларның асыл ихтияҗыга керә башлый.
асыл ихтияҗга керә башлый, то есть основные нужды. Чөнки кеше ул малы белән куллана. Бу очракта инде ул малы аның зәкят малыннан алынмый. Бу очракта инде кешенең акчасы икән, ул зәкятын түләми, ләкин әгәр дә берәр башка кеше ул җирдә байлар гына яши икән, ул кеше инде зәкят кабул итә ала, әгәр дә башка мохтаҗлар булмаса, шулай бит. Менә шушындый моментлар, шундый бер үрнәкләр китереп китәсебез килә. Ул да булса, бер вакытны Абу Бакр Сиддик радиллаһу анху үзенең өендә тормыш иптәше белән утырып тора торган вакыты була. Һәм дә инде аның ишеген бер мискин кеше килеп шакый да ярдәм сорый. Без барыбыз да беләбез, сахабаларыбыз, пәйгамбәрбез үзенең юмартлыклары белән бик нык аерылып торган, безләрдән аермалы бар. Шулай бит. Барысы да бик юмарт кешеләр булганнар, һәм инде үзләренең малларын бик күп сарыф иткәннәр, Аллаһ Тәгалә юлында да мохтаҗларга да биреп. Һәм Абу Бакр Сиддик радиллаһу анху инде бу очракта үзенең бер нәрсәсе булмаса, ягъни аның шундый вакыты булган, ул барлык малын да башкаларга сарыф итеп бетергән вакыты булган, үзенең дә бер нәрсәсе булмаган. Ләкин бу мискин кеше аның ишеген килеп шакыган. Һәм инде Абу Бакр Сиддик радиллаһу анху нишләгән? Ул инде күршесенә барганда, бурычка алып торганда, шушы мохтаҗга мискингә ярдәм иткән. Һәм инде Абу Бакр Сиддик радиллаһу анхуның тормыш иптәше сорый икән: "Эй Абу Бакр, ни өчен син ярдәм итәргә булдың? Безнең бит үзебезнең дә бер нәрсә бездә юк. Синең ярдәм итмәскә дә хакың бар иде", дип әйткән. Абу Бакр Сиддик радиллаһу анху нәрсә дип җавап кайтарган? Ул әйткән: "Ушбу кешенең күзләрендә өмет бар иде. Мин шушы өмет чаткыларын сүндерәсем килмәде", дип җавап кайтарган. Икенче бер мисал китерәсебез килә, ул да булса, шулай бер сахаба икенче бер сахабага үзенең малын саткан, җирен саткан, ялгышмасам 90 мең дирхәмгә, 90 мең динарга хәтта. 90 мең динарга җирен саткан, һәм инде аның акчасы барлыкка килгән. Ул инде шушы акчасын, алар бит инде бернинди малы бар икән, алар аны шундук баядыр тотканнар яисә инде сарыф иткәннәр, шулай бит. Ул әйткән үзенең җирлегендәге мискиннәргә, фәкыйрьләргә, кемнәрнең ихтыяҗы бар, килеп бурычка алып торырга килсен, мин аларга бурычка биреп торырмын дигән. Һәм инде аның ишек төбенә бик күп фәкыйрьләр, мискиннәр җыелган. Ул аларның барчаларына да инде бурычка биреп торган. Көннәр үткән, һәм инде ошбу сахаба авырып киткән. Авырып киткәндә, моның хәлен белергә беркемдә килми икән. Бу инде гаҗәпләнә. Нишләп шулай икән дип. Аның инде тормыш иптәше әйтә икән шул сахабага: "Менә ди, син ди бурычка биреп торган кардәшләрең, алар ди сиңа кайтара алмаганга күрә оялып, шуңа күрә синең хәлеңне белергә килмиләрдер", ди. Бу инде сахаба бик нык ачулана. Ничек инде кардәшлек арасына шушы дөнья малы керә, шул сәбәпле хәтта үзеңнең яраткан, хөрмәт иткән кардәшеңнең хәлен дә килеп белмисең, ди. Ничек инде шушы дөнья малы керә алсаң кардәшлек арасына, дип бик нык ачулана, һәм инде игълан әйтергә куша. Нәрсә дип? Менә кемнәр миннән бурычка алып торды, аларның барысын да Аллаһ ризалыгы өчен гафу итәм, алар миңа берни дә тиеш түгел, дип хәбәр таратырга куша. Һәм инде шу хәбәрләрне тараткач, күп вакыт үтми инде аның хәлләрен белергә киләләр. Һәм инде менә шушы мисалларны без ни өчен китерәбез? Менә шушы ничек әйтик? Менә шушы зәкатның, әгәр дә ул безнең намаздан соң киләсе урынына алып тора икән, безнең башында әле азанга кадәр әйтеп киткән идек, нәрсә дип? Бухари хәдисләр җыентыгында китерелә, нәрсә дип? Ислам дине 5 баганага нигезләнгән. Беренчесе иман, аннан соң намаз, аннан соң зәкат, аннан соң хаҗ, зәкат, аннан соң ураза, аннан соң хаҗ дигән, шулай бит. Менә күргәнебезчә, безнең намаздан соң киләсе мөһим урынны алып торган нәрсә, ул да булса зәкат дирик. Шулай ук изге Коръән Кәримдә дә бик күп җирләрдә, истәгъфирулlah, ва акимус салата ва атуз закат дип бик күп җирләрдә китерелә, шулай бит. Шул сәбәпле безнең инде хәзер уйланабыз, ни өчен соң намаздан соң киләсе урынны шундый зәкат алып тора, шулай бит, шундый сорау туа. Менә бу ике мисалны китердек, менә юкка түгел. Дөреслектә кеше тәкъвалыкка, намазлар, зикрләр аша һәм башка гыйбадәтләр аша гына түгел, үзенең малында Аллаһ ризалыгы өчен мохтаҗларга сарыф иткән вакытта да ирешә икән. Ягъни безнең күңелләребездә җитешсезлекләр күп,
Без инде әлбәттә истигъфарлар итәбез, намазларны үтибез, башка нәрсәләр үтибез, гыйбадәтләр кылабыз, ләкин аннан тыш, әгәр дә без инде үзебезнең малыбызны да шулай Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үрнәгендә, сахабалар үрнәгендә без дә шулай сарыф итсәк, бәлки без дә ниндидер дәрәҗәгә Аллаһ Тәгаләнең разыйлыгына ирешер идек, анарга якынайыр идек, шулай бит. Менә соңгы мисал иттереп инде китерәсем килә, Әбу Ханифа рахимаһуллаһ инде мисалын bir вакытны ул утырып тора торган булган һәм аның янына инде бер кеше кергән дә әйткән: "И Әбу Ханифа, дөреслектә синең кайтып килә торган барлык малың, кайтып килә торган барлык малың юкка чыкты. Баттымы, яндымы, кыскасы юкка чыкты", дип әйтә. Һәм инде Әбу Ханифа рахимаһуллаһ аска карый да шулай иттереп, нәрсә дип җавап кайтара? "Әлхәмдүлиллаһ" дип җавап кайтара. Ошбу кеше чыгып китә. Күпмедер вакыт үткәч, ошбу кеше яңа чавып керә дә әйтә: "И Әбу Ханифа, дөреслектә синең малың түгел, башка бер кешенеке юк ителгән икән. Гафу, хата чыккан", дип әйтә. Әбу Ханифа шулай ук аска карый да инде "Әлхәмдүлиллаһ" дип җавап кайтара. Һәм инде ошбу кеше бик гаҗәпләнә. "Ничек син шушы ике очракта да "Әлхәмдүлиллаһ" дип җавап кайтардың", ди. Әбу Ханифа рахимаһуллаһ нәрсә ди? Ул әйтә: "Менә ди син миңа ди минем малым юкка чыкты дип әйткәч, мин ди йөрәгемә карадым үземнең", ди. Йөрәгемә карадым да аның шушы мал юкка чыккач, аның борчыламы, газапланамы икәнлеген карадым, ди. Юк икәнлеген күргәч, борчылмаганын күргәч, "Әлхәмдүлиллаһ" дип җавап кайтардым, ди. Икенче тапкыр син минем яныма кирип, минем малым түгел, башка кешенең малы юкка чыкты дип әйткәч, мин шул янә йөрәгемә карадым да аның сөенмәвен күрдем. Минем малым түгел, башка кешенеке юкка чыкты икән, минем малым сакланган икәнлеккә сөенмәвен күрдем, үзгәрмәгән күрдем. Шул сәбәпле мин инде "Әлхәмдүлиллаһ" дип җавап кайтардым, ди. Менә шушы, хөрмәтле мөселманнар, инде шушы гади генә мисал, ләкин ул безгә үзебезнең малларыбызга, шул дөньяви нәрсәләргә нинди карашта булуыбызга бер инде бик зур үрнәк булып тора, шулай бит. Һәм инде менә әйтәсебез килә, безнең иләребездә малларыбызга карасак, кулланмый торган бик күп нәрсәләребез булырга мөмкин. Мәсәлән, хәтта эшкә киермен әле дип калдырабыз да берәр киемне, кирәге чыккач киермен әле дип берәр киемебезне калдырабыз да, ул шулай еллар буе ята, шулай бит. Менә без шушындый нәрсәләргә, шушы кулланмый торган нәрсәләребезгә игътибарлырак булсак иде. Чөнки бәлки безнең күршебез ул күбрәк мохтаҗдыр шушы киемдә, безгә ул кирәкмәскә дә мөмкин, шулай бит, кирәкмәстер дә. Бәлки башка берәр кардәшебез мохтаҗдыр шушындый нәрсәдә, без инде үзебездә кулланмый торган, буш тора торган нәрсәне тотмыйк, кулланыла торган әйберләрне калдырыйк дип искәртәсебез килә. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил Карим ва нафa'ана ва iyyakum bil ayati wa dhikril hakim innahu huwal ghafurur rahim al jawadul karim al aliyyul azim as-sami'ud du'a.